Рекордный за всю историю тысячелетий Казани объем жилья. 2021-дә ирешелгән күрсәткечләр зур, алда торган бурыч тагын да җитдирәк. Шуңа бүгін шәһәр думасындагы сессия утырышы төзелеш темасыннан башланды. Узган ел Башкалада 1 миллион 250 мең квадрат метр торак төзелгән. Бу Татарстандагы төзелеш күләменең 3тән 1 дигән сүз. Казан Россиядә 1 миллион кеше яшәүче шәһәрләр арасында лидерлар рәтендә. Шулай ук өлешләп түләп алданучылар проблемасын тулысынча хәл итүдә узган елгы уңыш. Федераль үзәк белән берлектә шундый 9 объект тапшырылган. Быел да максат югары. Башланган икътисади кыенлыкларга карамастан төзелешне киметмәү бурычы тора. Безнең федераль центрның тагында ярдәмнәре булачак. Может быть, теге процесслары икенче булар алга таба. Ну, бу санкционный давление бар, аның бар инде сизләре. Но хәзер бер караганда безнең задельный объектлар бүгенге көндә 22 елны спокойно бетерергә тоже ярдәм итәчәк. Biz endi qaraymiz to'ba 23-24 yillarni 2030 yil hali obyektlarni tuzishga perspektivalarni qaraymiz. Хәзер төзелеш тармагындагы төп проблема кредит процентларының югары булуы. Банклар акчаны ким дигәндә 15% белән бирә, ипотека 12%ка җитте. Төзелешне саклау өчен төп ставканы киметергә кирәк. Шулай ук башка чаралар күреп төзелеш өлкәсендәге бизнеска эшләргә мөмкинлек бирү шарт. Хәзер бу тармактагы шактый мәсьәләләр буенча вәкаләтләр федераль үзәктә. Кайберләрен төбәкләргә күчерү мөмкинлекне арттырыр иде диләр. Наша республика является регионом-донором. Казан һәм гомумән республика мондый икътисади кыен шартларда да әйдәп баручы төбәк булып тора. Башка елларны да күздә тотып әйтсәк, бездә гамәлгә куелган проектлар соңрак Россия күләмендә тормышка ашырыла башлый. Өлешләп түләп алданучыларның федераль фонды шулай барлыкка килде. Быел банкларда процент ставкалары төзелеш материалларының бәясе артуга карамастан төзелешне киметергә ярамый ди Илсур Метшин. В текущих экономических условиях мы держим. Мондый икътисади шартларда кулга-кул тотынышып эшләргә кирәк. Торак төзелеше үсешен киметмибез. Моның өчен кризиска каршы федераль дәрәҗәдәге чаралар күрелә. Төзелештә уртак фикергә килеп эшләү мөһим. Без бу тармакка зур игътибар бирәчәкбез. Совместная созидательная работа, синхронизированная работа всего строительного комплекса республики, и мы будем продолжать уделять этому постоянное системное внимание и поддержку. Хәзерге вакытта Казанда 550 объектта төзелеш эшләре бара һәм анда 65 меңнән артык кеше хезмәт куя. Икътисади күзлектән караганда бер төзүче тагын 10 кешегә өстәмә эш урыннары булдыра дигән сүз. Нәкъ менә шуңа күрә бүгенге икътисади кыенлыклар шартларында төзелеш эшләрен туктатмау аеруча да мөһим. 2021 елда Казан бюджетына 38 миллиард сум акча кергән. Бу пандемия 2020 ел белән караганда 30%ка күбрәк. Социаль тармак тулысынча финансланган. По итогам 2021 года барлык социаль әһәмиятле чыгымнар бюджет өлкәсендәге хезмәткәрләрнең хезмәт хакы, коммуналь түләүләр, туклануга киткән чыгымнар, шулай ук компенсация һәм субсидияләр тулысынча финансланды. Быел Казанда 960 мең квадрат метр торак төзелергә тиеш. Сибгат Хаким, Равис Гәрәев урамнарында яңа мәктәп сафка басачак. Адратский урамында балалар бакчасы, Казан буенча юллар һәм башка социаль объектлар төзелә. Башкала зурая. Рөстәм Миннеханов тәкъдиме белән Биектау районындагы фәнни шәһәрчекне Казанга кушу мәсьәләсе каралган иде. Бу карарны бүген шәһәр думасы сессиясендә депутатлар хуплап чыкты. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.